Siz millet yaşayışын яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Сезне татарның тарихи ватаны булган Татарстаннан, татар башкаласы Казандагы студиядан сәламлибез. Бүген сезгә хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмаларны мин Илгира Хөснетдинова җиткерермен. Безнең программада шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының ат казанган табибы, медицина икътисады буенча фәнни язмалар авторы Зиннур Закиров. Менә миңа бер якын дус әйтте. Синнән чиновник чыкмайды. Син бит ниндидер сорау белән кергән кешегә шул моменттан ярдәм итә башлыйсың ди. Оренбург өлкәсендә яшәүче игелекле гаилә, мәчетләр һәм күперләр төзүче Килмәковлар. Шәһәр мәчетенә ярдәм иттек инде. İşler şarttık Allah'a şükür. Yasan облыста bulgan meşritlerge de yardım ettik. Bizning turmuşu şundan beylengen köprüler, meşritler. Татарстанның Балтач районы Ненәгәр авылы талантлары. Яшикләребезгә кайтып, менә хәзергә улы булсак тайны яшәреп, нитеп кайтып китәбез шу сәхнәгә кайтып. Әнә шундый кызыклы видео язмалар әзерләдек бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыруыбызны шәхесләр сәхифәсеннән башлыйбыз. Халыкны аның мәшһүр шәхесләре билгели. Бүген сезне бик җаваплы һәм бәялә бетергесез хезмәт иясе белән таныштырырбыз. Чыннан да, аларның кулында кеше гомере һәм сәламәтлеге. Бүгенге героебыз Татарстан Республикасының ат казанган табибы, медицина икътисады буенча фәнни язмалар авторы Зиннур Закиров. Күп еллар Кукмара районында балалар табибы, аннан баш табиб урынбасары, соңрак Чаллыда 10 еллардан артык Тукай районы үзәк хастаханәсендә баш табиб була ул. Берничә хастаханә төзелешен оештыра. Аеруча Тукай районы хастаханәсе аның җитәкчелегендә бөтен республикага таныла. Шәфкатьле табиб, тырыш җитәкче. Шәхесләр сәхифәсендә Зиннур Мортаза улы Закиров. Benim atlar bile xeyallanım kişkeneden. Ati attıttı şuna göre. Onlar köbüsçe benim üsteyindi. Nişe gitip şatırga, nişe gitip arkanlarga, nişe jigerga, nişe şavarga atısında şavarga bek yaratadır inmedi. Şundan şeye başladım indi at figurlarımla. Ул үзе дә ат кебек тырышып, җигелеп эшли торган шәхес. Зиннур Мортаза улы 1946 елда Кукмара районы Улыяз авылында туган. Хрущевның оттепель yılları дип атала бит. Шул елларда без нигә чыккан кешеләр, үскән кешеләр. Шуңа күрә ул еллардагы шестидесятниклар алар, 60-нчылар алар хыялый теге дөньяның булачагына өметләнеп үскән. Мәктәпнең 11-нчеләрне битергәндә инде әти әйтә. Улым ди, туганнарың бик күп инде ди. Врач булсаң ди, аларга ярдәм итәргә кирәк булачак ди. 9 балалы гаиләдә үскән. Энекәш, сеңелкәшләрен карашкан Зиннур Закиров балалар табибы булырга карар кыла. Укуын тәмамлагач, хатыны белән Кукмара районына кайталар. 60 мең халык Кукмара районында 20 мең бала. Биткәнче 2 балалар врачы. Biz şol küntün balnistan çıkmışı. Şolay айтып, көне дә, төне дә юганда анда бер нинди исәп юк. Кукмара районында 17 елга якын хезмәт куя. Бүген дә ул чакларны сагынып искә ала Зиннур Мортаза улы. 10 еллап бала тудыру йортында эшләве бигрәк тә күңеленә уелып калган. Бер палатада 15-20 бала аша вакыты иткәч, имзе вакыты иткәч, башта берсе Тавыш чыгара, андар икенчесе кушыла. Менә бөтен палатаның балалары бер юлы жылыйлар теге, ашарга сорап инде. Ул үзе бер симфония, аны әйтеп бетерә торган түгел. Аны ул бер ни. Мен аларның тавышларының шулай каты булганына сөйнәм. Буларның яшьсе килә, булар ничәнчә, булар яшиләр дип. Ул менә тын ятса куркасың инде. Кукмарада балалар табибы, аннан район баш табибының урынбасары булып эшли. Кукмара районында аның катнашы белән 2 хастаханә төзеп чыгалар. 1986 елда Чаллыда да хастаханә төзергә кирәк дип Зиннур Закировны Тукай районына чакыралар. Ул вакытта биредәге үзәк хастаханә бер тулай торакка гына урнашкан була. Яңа хастаханәне бик зур авырлыклар белән, күп каршылыклар белән көрәшә-көрәшә 11 ел төзи ул. Аның артыннан инде Казанга гына дагы бер санаган 500-600
артық Қазанға келгенбіз. Ол вақытта шаллы жолы, шол 2 гына полоса, ертеңгі 4-тен шеп кетесің. Машиналар ватыла юлда, авариялар. Инновациялар кирәклеген аңлаган, яңалыклар кертергә теләгән баш табибка баштарак коллектив та район җитәкчелеге дә шикләнеп карый. Тик ул эше белән күрсәтә. Берәрсе булса ташлар иде. Аңа хәтта башкалага чакырып тәкъдимнәр дә була. Тик Зиннур Мортаза улы башлаганын ахырына җиткерергә өйрәнгән үҗәт шәхес. Нәтиҗәдә район үзәк хастаханәләре өчен уникаль дәвалау урыны булдырыла. 2 проектны бергә кушып, ул индивидуальный проект килеп чыкты. Шиндәге бөтен нәрсәсен үзем чәчкыздым мин аны. Biz anda уже açıp bitirgəç, şimdi 44 spesialist boyunca biz yardım ite aladırıq avurtuğa. 44 ol big zor. Ama şimdi 16, 17 küp olsa 20, 25 bizden şu hatlı küp bütün spesialistler boyunca küpeydi. Район үзәк хастаханәсендә диагностик үзәк булдырыла, яту урыннары арттырыла, бик көчле реанимациясы була хастаханәнең. Сирәк очрый торган барокамераларга кадәр алына. Реабилитация бүлеге яхшы санаторийдан ким булмый. Авыртуны түгел, авыруны дәваларга дигән принцип буенча эшлиләр. Пациентны һәр яклап тикшерәләр. Экономический метод управления без анда кертте. Экономика аша идарә итү. Выговор белән, приказ белән өстәл тиеп түгел. Мен вообще выговорда биргән булмады. Ничә ел эшләгәндә. Анда тоже 17 еллап эшләдем. Самоуправляемая шундый система. Табибларга хезмәт хакында тигезләп түгел, эшенә карап бирә башлыйлар. Кем ничә авыруны дәвалавы мөһим. Зиннур Мортаза улы үзе аны сәламәтлек саклау өлкәсендә НЭП, ягъни яңа икътисади сәясәт дип атый. Бүген көндә бөтенләй икенче система. Мен ашам бик борчылам. Врачларга эшләргә дигән кыягаз белән тутырып Зин кирәкмәгән нәрсә менә ул бит инде аларны алай куллану теге ул дөрес нәрсә түгел. Иң күп дугаларны хастаханә диварлары ишетә дигән гыйбарә бар. Моны истә тотып, Зиннур Мортаза улы хастаханәдә мәчет һәм ширкәү бүлмәсе ача. Ул халыкның тәнен генә түгел, рухын да дәваларга тели. Моннан тыш хезмәткәрләргә фатир бирү артыннан йөри. Гомумән, кем сораса, шуңа ярдәм итәргә ашыга. Гомеренең тагын бер этабы Казанга күчү. Биредә сәламәтлек саклау идарәсе учреждениеләренең төзелеш буенча баш белгеч булып хезмәт итә. Анда да янып эшли. 1000 еллыкка шул инфекция больницасын төзеп чыгалдык инде. Но без бу сыймпы төзергә хыялланып йөргән идек уже. 1200-1400 койкылык урыннар да биргәннәр. Ул Казан өчен бик кирәк. Мәскәүләрдә сезнең Казанда булай да җитәрлек дип рөхсәт бирмәделәр. Зиннур Закировның медицина өлкәсенә кагылышлы һәм милләт, тарих, мәдәният темаларына мәкаләләр язуы да билгеле. Проблемаларны курыкмыйча яктыртып, кыю һәм бәхәсле язмалар басылып чыга. Үз вакытында Зиннур Закиров Болгар номерларын саклап калу өчен көрәшүче кешеләрнең берсе була. Аны җимерүләренә бик борчыла ул. Бер генә милләт тәгән алай үзенең халкының ниенә истәлеген акыл күтәрми. Мен аны бик авыр кабул иттем. Мен шуннан соң уйлый башладым, ничек итеп куйды. Шунда үзәк оештыру туенда хат яздым. Шулай итеп мен 39 Тукай премиясе лауреатыннан без әйләнеп чыктык шул тәнзилә белән. Куллары бар бөтенесенең. Шул хатны язып җибәргән идек. Мин безнең Казан Кремленең ишеге алдында раскопкалар ясадылар Минздрав каршында. Шунда читкә шөпкә чыгарып, анда үзләренә кирәкләрен алалар даган. Шунда эйлеп ята, шуннан аладыр инде. Менә аннан алган ниндидер кош. Ана кош канатлары белән башы юк. Менә бу таш Болгардагы, анда бит инде бакыр, темир ирткәннәр. Шуның эремәсенең менә бер кисәк инде. Тарих белән ныклап кызыксына ул. Татарның үткәне, район, авыл, нәсел тарихы темасына йөзләгән китап укыган. Без гореф-гадәтләребезне югалтып барабыз. Аннан соң телебездәген, безнең балаларыбыз әйбәт беләләр, оныкларыбыз инде әзме күпме беләләр инде. Алар татарча язмый, татарча укымый инде, алар уйлаулары буенча ушы татарча уйламый. Безгә иң кыйммәтле әйбер, безгә бүген көндә хәтерне сакларга кирәк.
Җиңүнең 50 еллыгына Кукмара районы Олыяз авылы мәктәбе һәм музее белән берлектә хәтер китабы бастырып чыгаралар. Анда авылдан Бөек Ватан сугышына китеп һәлак булган кешеләр турында мәгълүмат тупланган. Моңа өстәп, республикада иң беренчеләрдән булып, авыл тарихы турында китап бастырып чыгара Зиннур Закиров. Борынгы чыганаклар кулланып, архивларда утырып, Кукмара районы Олыяз авылы турында мәгълүмат җыела. Монда безнең авылның һәр чишмәсенең, һәр тавының, һәр кыйысының, һәр үзәннең исемнәре бар. Ни ул исемнәрнең каян чыкканнар, кайдан ниләр, теге шулай кушылган, аның тарихларымы. Һәр кем үз нәселен, аларның тарихын яхшы белергә тиеш дип саный ул. Әнисе ягыннан 12, әтисе ягыннан 17 буынны эзләп табып шәҗәрә төзегән. Хәзер хатыны Тәнзиләнең дә шундый нәсел агачын төзү белән мәшгуль. Ул минем беренче критик тагын, минем редакторым да ул фикердәш. Бик матур яшадык без. Безгә күз тиергәннәрдер. Безгә һәр вакыт сокланалар. Хатыны Тәнзилә белән 55 ел яшәп калалар. Зиннур Закиров гомере буе дөньяны үзгәртәм, яхшыртам дип яшәүче кеше. Хыялыйлыгы өчен аны Дон Кихот дип тә атыйлар. Минем үкенечем юк. Мин даже менә әйтәләр бит, син яңадан дөньяга килсәң нишәрин. Мин шулай булыр идем, наверное. Мөхтәдрәк, андый Дон Кихот бик булмас идем инде. Андый юк теге җилтегермәннәр белән көрәшү. Ул, кемдер көрәшергә тиеш бит инде. Аның 2 баласы да медицина юлын сайлаган. Улы тешләр дәвалый, кызы балалар табибы. Хәзер 3 оныгы медицина университетында укый. Димәк, эше дәвам итә. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Оренбург өлкәсендә яшәүче игелекле гаилә, мәчетләр һәм күперләр төзүче Килмәковлар. Шәһәрдә мәчетләр ярдәм иттек инде. Эшләр шәттек, Аллага шөкер. Ясың облыста булган мәчетләргә дә ярдәм иттек. Безнең тормышыбыз шуннан бәйләнгән. Күперләр, мәчетләр. Татарстанның Балтач районы Нөнәгәр авылы талантлары. Яшьлекләребезгә кайтып, менә хәзергә олы булсак тайны, яшәреп, нитеп кайтып китәбез шу сәхнәгә кайтсак. Оренбург өлкәсе Сорочинский шәһәр бүлгесендә төзекләндерүдән соң 2 районны тоташтыручы яңа күпер ачылды. Эшләр милли проект кысаларында алып барылды. Мәчетләр һәм күперләр төзелешенә үз өлешен Килмәковлар гаиләсе кертә. Алар күп еллар дәвамында Россиянең төрле төбәкләрендә күперләр төзү белән шөгыльләнә. Озакламый Ирек авылында әтиле һәм 2 уллы Килмәковлар төзегән мәчет үз ишекләрен ачыр. Тиз арада төзелгән күпер ачылышыннан Оренбург өлкәсендәге хәбәрчеләребез сюжеты. Строительное объединение «Мосты» города Казани. Казан шәһәренең Мосты төзелеш берләшмәсе. Ул 1 айга иртәрәк муниципаль контрактны үтәде. Күпер берничә муниципаль берәмлекне тоташтыра. Машиналар М5 трассасын кисеп, барысы да шул күпер буйлап йөриләр. Казаннан килгән төзүчеләр эшләрен 9 айга якын милли һәм сыйфатлы юллар проект кысаларында 2024 елның башыннан алып баралар. Эшләр җитештерү темпы югары булу сәбәпле ул 1 айга иртәрәк тәмамланган. Монда эшләр күп булды инде, эш җиңел булмады. Күпернең озынлыгы 350 метр. Бу күпер астында ири поездларда, темир юлда бар. Бу юлда күпер астында машиналар йөри. Монда минем бу объект 40 кеше эшләде. Төзүчеләр бинаның терәкләрен һәм төзелешен тулысынча ремонтлаганнар. Күперне алыштырганнар, кыймаларны яңартканнар, трасса яхшы хәлдә. Хәзер инженерлык кырылмалары да тәртиптә. Были проведены работы. Бөтен юлның өске өлешен, шул исәптән тигезләүче саклагыч катламны, гидроизоляцияны, балка җүләрен, консолияны, яңа асфальт бетон өслекне алыштыру эшләре дә башкарылды. Җәяүлеләр турында да кайгыртканнар. Күпернең озынлыгы 350 метр. Хәрәкәт итү өлеше дә киң һәм икешәр куркынычсызлык полосаларыннан тора. Ул өлкәдә ремонттан соң 2024 елда кулланышка тапшырылган күперләрнең 5-нчесе. Заманча юл киртәләре урнаштырылды, шулай ук баскыч киртәләре дә куелды. Күпернең яр буе өлешләре ныгытылды. Яңартылган объектларның сыйфатын һәм уңайлыгын, шәһәргә керү юлын, машина йөртүчеләр ачыштан соң бәяләделәр. Өлкәнең барлык территорияларын сыйфатлы юллар белән бәйләү мөһим һәм катлаулы бурыч. Аларны регион хакимияте контрольгә алды. Су басу, әлбәттә, байтак эшләргә тәэсир итте.
Шулай да юлларны төзергә кирәк бит. Тантанада бүләкләнүчләр арасында Килмаковлар гаиләсе дә бар иде. Ул күпер сала безнең өлкәдә генә түгел, бөтен Россия буенча. Ләкин күперләр салган җирдә ул мәчетләр дә салып маташа. Мәчетләргә дә ярдәм бирә. Шуңа күрә Алла Тәгалә анарга хәерле гомерләр бирсен. Аның бөтен бригадасы, аның бөтен эшчеләре, үзебезнең егетләр, Аллага шөкер. Әйе, бу гаилә күперләрдә очраша. Бу юлы ул Сорочинск автомобиль юлының 76-нчы чакрымында тимер юл аша салынган күпернең капиталь ремонты төгәлләнгән җирдә. Ислам кануннары белән яшәүче гаиләнең ике улы Илнур белән Айрат та хош кылырга өлгергән. Бу күперне чыган вакытта параллельно апардык мәчетләргә дә ярдәм иттек монда. Шәһәрнең мәчетенә ярдәм иттек инде. Эшләр шәттек, Аллага шөкер. Ясың областта булган мәчетләргә дә ярдәм иттек. Безнең тормышыбыз шуннан бәйләнгән. Күперләр, мәчетләр. Бу гаилә мәчетләр төзелешенә үз өлешләрен икенче тапкыр кертә. 2019 елда Матвеевка районында урнашкан Яңа Әшер авылы 2 айда яңа мәчетле булды. Үзләре бу яклардан, тормышлары Казанда. Икенче гыйбадәтханәне булдыруда да ярдәмнәре саллы. Октябрьский районында урнашкан 1-нче Иманкыл авылы да күптән түгел яңа мәчетле булды. Казан егетләре мәчетне кыска вакыт эчендә 4 айда сафка бастыра. Шулай ук милләттәшләребез әле өлкәнең Сарыкташ районы Ирек авылында төзелә башлаган гыйбадәтханәгә дә ярдәм итәләр. Сорочинск шәһәренең 100 елдан артык тарихы булган мәчетенә дә саллы ярдәм күрсәтәләр. Намазга да йөриләр. Әйе, милләттәшләребезнең тормышлары мәчетләр белән дә, күперләр белән дә тыгыз бәйләнгән. Һәрбер эшнең башлап җибәрүчесе булган кебек, бу изге гамәл башында һәр төзелешендә дә зур ярдәм күрсәтүчеләр булып Килмаковлар тора. Алда яңа төбәкләрдә янәдән яңа күперләр белән яңа мәчетләр төзелер дигән ышаныч бар. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Татарстанның Балтач районы Нөнәгәр авылына булган сәфәребезне дәвам итәбез. Узган чыгарылышларыбызда сезне әлеге җирлекнең талантлы ул кызлары белән таныштыра башлаган идек. Алар хакында бер тапшыруда гына сөйләп күрсәтеп бетерерлек түгел. Нөнәгәрдә 3 кешенең икесе җырчы, я гармунчы, бер дә булмаса биюче. Авыл мәдәният йорты да гөрләп тора, 7 түгәрәк эшли. Балалар да, ылы яшьтәгеләр дә рәхәтләнеп иҗат итә. Нөнәгәрнең берсеннән-берсе талантлы егет кызлары белән Гөлия Садыкова танышып кайтты. Бүгенге тукталышыбыз Нөнәгәр авылы мәдәният йортында. Әлеге 2 катлы бина 1971 елда төзелгән, 360 кешегә исәпләнгән. Хәзерге вакытта медпункт, авыл советы, китапханә, мәдәният йорты бер түбә астында. 2016 елда төзекләндерү эшләре дә кергән. Шунсы мөһим, бина буш тормый, чын тормыш белән кайный. Һәр чорда да мәдәният йортын талантлар үз эшенең осталары җитәкләгән. Бүген дә ышанычлы кулларда. Гүзәл Мадыева 2010 елдан мәдәният йорты директоры вазифасында. Шушы авыл кызы ул. Хыялым да туган нигеземдә калып, үз җиремдә хезмәт итү иде ди. Мәдәни учакны лаеклы саклый. Иртә, кич Нөнәгәр клубы гөрләп тора. Мәдәният йортында 7 түгәрәк эшләп килә. Дулкын ансамбле, гармончылар ансамбле, Аккалфак эшчәнлеге түгәрәге, анда хатын-кызлар йөри. Бию түгәрәге 2 группа, берсе балалар һәм икенчесе инде апалар. Аннары инде балаларга шушы уен кораллары өйрәтү ансамбль эшләп килә. Аннары драм түгәрәк бик көчле эшләп килә. Район күләмендә үткәрелгән конкурсларда һәр вакытта да алдынгы сафлардан төшмибез, бик яратып тыңлыйлар һәм дипломнар, акчалата бүләкләр белән бүләкләнеп киләбез. Эшләргә җиңел авылыбыздагы һәр кеше талант һәм бик актив ди Гүзәл ханым. Хәзер аларның һәр берсе белән аерым танышырбыз. Чыгышларын күмәк кичке уен фольклор күренешеннән башладылар. Әлеге артистларның берсенең дә махсус белеме юк, ләкин сәхнәне ярату бөтен киртәләрне дә җимерергә сәләтле. Күңелләрне үстереп, бөтен нәрсә белән яшьлекләребезгә кайтып, менә хәзерге олы булсак та яшәреп, нитеп кайтып китәбез, шу сәхнәләргә уйнап кайтсак.
Nesilimiz bilen jırga munga goşuk kişiler, Fasihovlar, Tlakovlar bizim nesilden çıkan bizim nesil kişileri. Min mene şuşu sangatka yürüp özüme ruhi ozık olam. Көңіллерім кеңейіп кете, рәхәтленіп кете, яшisi келіп кете, прямо дертленіп жүрейім. Мен оқығанда концертлар қойып жырлап бердім. Нендей өлкәдә эшләдегез? Колхозда эшләдек, колхоз сиңде. Шушы авылныкы. Шушы авылныкы. Бик мәрхәмәтле безнең авылдагы кешеләр. Берсе өчен берсе улардай булып тора бердәм. Мин укытучы булып эшлим. Нинди роль кушалар шуны эшлибез. Уйныйбыз, биебез, җырлыйбыз, фольклор менә шушы группаларда төркемнәрендә йөрибез. Мен әйткәндә инде укытучы бит ул авылның йөзек кашы. Шуңа күрә инде ул авылның мәдәниятен үстерүче кеше. Шуңа күрә безнең инде менә вазифабыз да төп бурычыбыз шул дип уйлыйм. Җитмешне ваклаганда да менә шулай аякларыбыз таза сау булып, сикрә-сикрә биергә ясын һәммәбезгә. Әлмира апа Әшрәпова бу бик талантлы. Бер ара авылда клуб мөдире дә булып эшли. Семьябызда безнең 7 бала үстегендә. Без сәнгатькә гашык семья идек. Мин кичкенәдән инде хыяллана идем инде артист булырга. Гел биюләр биеп, төрле милләт биюләре бийдем. Минем апам сәнгать кешесе. Ondan öğrendim kübrek, o öğretti beni. Нөнәгердә яшәүчеләр һәрберсе үз торган җирләрен чын күңелдән яратып гомер итә. Рамилә Гомәрова да Нөнәгердә туган, үскән, тормышын да шушында курган. Авылда яшәүем белән нык бәхетлемен. Һәр җырым авылыма мәдхия ди ул. Гаиләбездә җырчылар күп, әнием мәрхүмә бик матур итеп җырлыйдыр. Элекеге моңлы көйләрне ул безгә өйрәтеп калдырды инде әтием. Хәзерге көндә апаем да җырлый. Халык алдына чыгып җырлау инде ул иң беренче үзеңә күңел ләззәте бирә инде. Авыл халкын сөендерү, авылны яшәртү, яшәтү. Һәр нәрсәгә иҗади якын килә алар. Сәхнә киемнәрен дә күп очракта үзләре тегәләр. Куллары һәр эшкә оста. Үрнәк бирерлек шәхесләр дә күп. Шуларның берсе Алсу Шәмсетдинова. 37 еллык педагогик стажы бар. Шуның 31 елы мәктәптә хезмәт дәресләрен укытып үткән. Без тегүчеләр нәселеннән минем бабамның әтисе, бабам, оның 4 кызы тегүче булганнар. Менә иң олы кызлары минем әнием Нурзия, оның 2 кызы. Без инде Ләйлә белән Алсу, мин Алсу инде. Тегүчелек буенча китмәсәк тә, менә хезмәт дәресләр укытабыз. Дәресләрдә балаларга матур эшләнмәләр ясарга өйрәтәм инде. Менә без шушындый мендәрчекләр ясыйбыз. Балалар өчен рюкзаклар. Менә безнең инде бу соңгы эшләнмәләребез, әле быел гына эшли башладык. Менә шундый килен төшкәндә, килен каршылар өчен, килен бастырыр өчен шушындый мендәрләр. Иҗат ярдәмендә туган матурлыкка битарафлар юктыр. Бүген күргән сәнгать үрнәкләре халык күңелен, аның мәгънәви тормышын чагылдыра. Нөнәгәрләрнең һәрберсе әлеге мирасны саклау, таратуга зур өлеш кертә. Дәвамлы булсын. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Балтач районы. Нинди гүзәл, матур минем халкым, сәхнәләргә килеп чыга балкып. Хай кызлары, сылулардан сылу. Их, егетләр, бәхет татар булу. Шулай дип яза шагыйрь Наил Касыймов. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, киләсе атнада татарлар тапшыруында Инсаф Абдулла булачак. Ул сезне төрле өлкәләрдә узган сәяхәтләребез белән таныштырыр. Чиләбе, Курган өлкәләрендә бөек шагыйребез Муса Җәлилгә бюстлар ачылу көтелә. Хәбәрләшеп яшик, исән сау булыгыз.